Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Менә кемгә ничек, ә мин, мәсәлән, мин шәхсән шәхсән диләрме, шәхсиме? Кызганычка каршы менә баштан чыгып китте. Э, шәхсән дип әйтик инде, ярый. 6 февральны гел истә тотам. Менә киләчәк 6 февраль. Чөнки ул менә әйтәләр халыкта. Элек әйттеләр инде, әйе, СССР чорында. Хезмәт бәйрәме. Инде анда праздник труда дип атыйлар ие. Әллә ул теге өмә, өмәне атыйлар име? Һәммәсе чыгадыр эшкә, бер эш белән шөгыльләнәдер ие. Җырлар, шунда музыка яңгырыйдыр ие. Хәзер менә кайтам да, мәсәлән, туган авылга узып барам. Инде кайткан саен узып барам элекке фермалар яныннан гына. Бөтен сәр җимерелеп беткән. Түрк кардәшләрем күрмәктән мәмнүн алдым. Иемесез? Ни, э, бу Төркиядән килгән алар таный башладылар инде хәтта мине. Чөнки мин моны узган шайын, саен исәнләшеп китә дирим аларны. Э, шул теге ферма яныннан узадыр мин, мәсәлән, элек искә төшәдер. Хәзер инде бигрәк тә искә төшә ул. Сагындыра бераз. Чөнки шул февральнең 6 санында, числас дип әйтәләр инде. Кәҗә, мамыклы кәҗә тарый башла, башлыйдыр яканда. Мамыклы кәҗәләр. Ул мин мәктәп чорында хатта безне шунда берничә көнгә чыгаралар ие. Укуны туктатып, без шунда өйләгә кадәр кәҗә тарыйдырык. Бездә мамык димиләр инде, дебет дип әйтәләр никтер. Анда татар халкы. Инде безнең кардәш казак халкы да тыңлап тора монда. Шуңа күрә мин уйлап торам, бәлки ул казак теленә кергән мәллә. Кайсы вакытта мин татар сүзлеген ачсам, анда эзлим сүз, анда бер генә язылган. Мәсәлән, ә, чынына килсәң, соңынан ачылып, ачылып, ачылып китә инде ул. Ул бу сүздә куллана икән, бу сүздә куллана, тик ул менә шушы советлар чорында бераз кулланмый башлаганнар, ә халыкта калган ул сүзләр. Шуңа күрә кайсы вакытта мин әле теге кызыксынам, хатта менә этимология диләр бит. Төрк телендә, мәсәлән, кибетне мазы, мазы диләр, әйе, мазы дип, магазинны тик үзгәрткәннәр дә мазы дип э, атыйлар. Казак халкында, мәсәлән, дүкен дип әйтәләр. Ул теге урысча теге сәүдә лавка дип атаганнар бит. Шуңа күрә алар шулай дип дүкен дигән шуна киткән икән. Ә казак халкында ишетмәдем кибет дигән. Бәлки бардыр инде. Бездә кибет дип атыйлар, ул кибетне, мәсәлән, магазин шул бар бит, шул кибет, мәсәлән. Хатта ул инде бар мин э, якты юл, якты юл дип әйтәм инде. Кызыл тан. Кызыл тан газет. Башкортстан Җөмһүрият газеты бар татар телендә. Шунда мин яшьләрнең башкорт телендә чыгадыр, ә тәрҗемә итәләр һәм аны урыс телендә язадыр без. Шул теге Ленинцы дигән аларның газета, Ленинцы дигән. Шунда, шунда мин практикта булган чакта бер сөйләгән идем, Кызыл таң гәзитенең журналисты белән сөйләшеп киттем. Ул инде без кабул итмибез кибет дигәнне, чөнки ул ди элек шул теге борынгы сәүдәгәрләрнең сүзе дип шулай. Ну инде төп мәгънәсенә килсәк, сүзләрне шуңа күрә бәлки кай җирдә урынлы түгел дип саныйлардыр ул мәсәлән шундый сүзне кулланырга. Шул менә инде авылыбыз эшчеләре шушы менә февральнең 23 санында мәсәлән аларны җыеп алалар, котлыйлар клубта хатта 8 мартта хатын-кызларны эшләгәннәргә һәр кайсына бүләк биреп, җылы сүзләр әйтеп, җырлар башкарып, һәр кайсына хөрмәт итеп инде, һәр кайсын хөрмәт итеп, хөрмәт күрсәтеп шулай сәхнәдән исемнәрен әйтеп, атап, алдагы баручылар хезмәттәге, алдагы совхозның, авылдагы шул безнең баручыларны исемнәрен әйтеп, күңелләрен ачып җибәрәләр. Ә хәзер кызганычка каршы менә үзгәрде. Әле мин интернетка керсәм, анда берләү, берәүләр борынгы заманны яман сүзләр белән бәялиләр, икенчеләре бик ни сагыналар. Теге берсе әйткән, истина посередине дип, бәлки шул хак сүздер. Чөнки минемчә ул менә бер ягыннан буш шундый бәхәс. Чөнки әйтерсең, иртәгәме референдум булачак, СССР шул референдумда тавыш бирсәләр, шул вакыт кайтсын дип, шул вакыт кайта да имеш, СССР я шул Советлар Союзы чоры кайта дип. Шуңа күрә ул буш, буш шундый эш дип саныйм. Шул бәхәс, бәхәс яхшы яклар да булды, яман яклар да булды. Ул вакытта безне тик сүге шундый тәрбия көчле булды. Сәяси тәрбия. Һәм хәтта радиодан да, телевизорлардан, газетләрдән инде шул бер фирка, ягъни партия булганга күрә инде артык фикерләр бүтән алардан тыш фикер йөртергә дә ярамыйдыр артык. Ә социаль яклау ул бераз инде хәзергә караганда көчлерәк булды инде. Беләсез мин, мәсәлән, шушы мин әле Төркиядә булган чакта бер елны сөйләп биргән идем, мәсәлән, шәһәрләрдә менә 1 миллион халык яшәгән Казан шәһәре, ярты миллион Чаллы шәһәре, тагы кайсы шәһәрләр Татарстанның, мәсәлән, анда хөкүмәт бушлай фатирлар бирде дип. Аны кемдер әйтә, менә ул кеше тырышты, ул юньләп хезмәт хакын түләмәделәр нарага, шуңа күрә ул аны инде ничә ел эшләп-эшләп алганын бушлай эләкте дип әйтмәсә дә була. Ну, мәсәлән, КАМАЗ төзелгән чакта фатирны тиз бирәләр. Төньякка бара кеше, мәсәлән, эшләргә, анда фатирны тиз бирәләр. Ә мәсәлән, Екатеринбург шәһәрендә мин каравылчы булдым әле. Анда төрле эшче дип саналадыр. Икенче хезмәт китабы белән мин анда кәгазь китабы белән кердем эшкә. Шунда әйткән идем, әллә мин әйтәм, шушында калыйммы фатирны көтәргә. Миңа авылда әнисе безнең авылдаш, шунда участок җитәкчесе Виктор Николаевич әйтте, юк, монда бер 20 ел, 15-20 ел көтәргә кирәк ди. Менә, мәсәлән, Мәскәүдә дә шул ук бирмәгәннәр фатирны. Биргәннәр әнә шул теге авыр кайда тормыш, салкын җирләр, салкын якларда шунда кеше барсын дип, аларга теге стимул үзенә калса булсын дип шулай биргәннәр инде. Ә мин вакытында әти мәрхүм, мин бала чакта сөйләшеп утырам, мин бит бераз тәрбияләнгән. Яңа теге безнең хөкүмәт тарафыннан тәрбияләнгән, ә ул бераз эләктереп алган, мин әле әйтәсем килә, мин әле мәктәптә укыганда, хатта пенсиягә чыгып киткән инде шулай. Мин мәктәптә укыганда шул, мин инде әйткәнем менә безгә әйтәләр, элек тормыш авыр булган, хәзер җиңел, яхшы тормыш дип. Әти мәрхүм әйтә, элек ди эшләмәсәң ди бер нәрсә булмый ди. Ә хәзер ди эшләми булмый ди. Һәм менә ул вакытта, мәсәлән, Сталин чорында уңыш, урак диләр, уңыш теге уборка урожай дип атыйлар русча. Шунда, мәсәлән, кеше чыкмаса ди, аны утырталар иде хатта. Әле менә шушында гына, менә ераграк, шунда менә хәзер үтеп китербез күперне яныннан. Шунда мин әле бер монда җитәкченең бер малае башын эчүгә салып, ул төрле эшкә кереп, шунасын инде мин аны бер урамда очраттым да, ул миңа карасам, шул теге төрле-төрле эшләргә кереп, хатта бала бакчасында караучы булып, шуннан соң инде аннан да күтне типкәннәр. Соңыннан инде ул менә шул нәрсә анда итек нәрсә дип әйтәләр инде, башмакчы дип, ягъни сапожник. Шунда эшкә кергән. Йөзеннән күреп тора, бездә әле әйтәләр, аңкып тора ди, исе эчкән, инде баш төзәтергә акча кирәк. Шул каяндыр төсле металл алган да, шуның белән китеп бара. Шул китеп бара, шуны тапшырырга, шуны сатып баш төзәтергә. Инде әйтәләр урыслар, урысча, чья бы корова мычала, твоя молчала. Шуның шикелле ул миңа имеш, менә ди, Сталин юк, Сталин юк ди. Тәртип булыр, Сталин юк ди. Мин әйтәм, Сталин булса, сине менә эш вакытында эчеп йөргәнең сине шул ук утыртырлар. Һәр кайсы теге берсе хак сүз әйткән бит. Һәр кайсы ди Сталинны тели ди, тик ул үзенә теләми ди. Күршеләренә тели ди. Күршеләренә тели ди, мәсәлән. Әти мәрхүм сөйләде инде, авырлыкны мин вакытында сөйләп тә чыктым. Бер тагы кабатлармын. Нинди авыр хәлдә шул теге катык, 1 литр әчегән катык, шул 800 грамм кара ипи, әле әйтте Татарстанда 400 дип әйттеме, берсе миңа бер абзый бабай инде ул 82 яшьтәме. Миндә анда хатта видео бар ан белән әңгәмәләр. Вазых бабай дим, әңгәмәләр дип чыгарган идем. Шул сөйләде, хатта 400 ни безгә без, монда бирделәр бездә ди, ачлык белән ачлыктан азапландык ди. Шуны әйтәсе килә, җәмәгать. Тик шул Брежнев чорында бераз халык кеше төсле яшәп калды да, Хрущев ирек бирде, чөнки колхозлардан бурычларын аларны юкка чыгарды. Аларны бурычларын хөкүмәт алдыннан, алар бик бурычлы ие. Әле кем, мәсәлән, алма агач, алма үстерә үзенә дип, тукланырга дип, мәсәлән, сыер тотамы, мал тотамы, салым түлидер. Хатта мин сөйләгәнем, күрше авылда бер казак әбие, безнең абыйлар шунда урта мәктәп тамамларга шул элекке район үзәге Бураны дип атаган, шунда хатта ачлы туклы торганнар. Әбиләр, шул апалар инде ул вакытта май ясаганнар, куллары май-май, ә егетләр бу карап утыралар, ач, тилмереп, аларны ди кызганып ди. Хатта бу нишләргә, май бирергә ярамый, майны чөнки салымга түләргә кирәк. Ә ул бераз сөт белән чәй эчәргә дип сыер тота үзенә калса. Ә хәләл җефете анын сугышта сугыштан кайтмый калган. Менә шуңа карамастан хөкүмәт бик ярдәм итмәгән. Шул апа ди, карап-карап ди, безне кызганып ди, ач икәнне күреп ди, инде хатын-кыз бит йөрәге бик алар ни була, шундый бик кешене кызганып куя. Шуңа күрә аптырагач ди, кулларын сузадыр, без аны ялап куядыр. Шуны сөйләдем бит мин аны. Инде урыс телендә дә шул. Әйткәне миңа да җитеп тора, ничек яшәгәннәр. Миңа ничек мактанмасыннар, ничек менә тәртип булды, менә мәсәлән нәрсә. Ул авылда тормаганнар. Мин хатта бер вакытта язган идем. Хәзер тыелган челтәрдә бер. Шунда язган идем хатта. Безнең авылда бер нәрсә Сталин чорында төзелмәде дип. Ул миңа имеш каршылашып, мин белән бәхәсләшкә тотынды. Мин әйтәм, әйдә, рәсми рәвештә тотыйк та бер ни спорлашып китик шулай, бәхәсләшеп. Пари, пари булсын. Мәсәлән, ничә мең долларга. Мин сиңа документлар барабыз да күтәрәбез. Документларны. Безнең авылда Сталин чорында бер нәрсә төзелмәгән. Шуннан соң тик Хрущев заманында бераз итә башлаган. Хатта ул теге безнең Бураны дип атаган им район үзәге. Анда әле район үзәге булса да биналар җитми торган. Безнең авылда элек революция кадәр бик күп йортлар булган. Кайсылары ике катлы булган. Шуны сүтеп, алып китеп, шунда алып барганнар район үзәгенә. Күрдегезме? Ул вакытта халыкка йорт та төзмәгәннәр. Ул вакытта төзелгән бер йорт та күренми анда. Шул революция кадәр төзгән өйләр, шуларга кеше кереп тик торып җимерелеп беткән өйләр, анда хатта яңгыр булса, алар өйләр чыланып бетәдер. Бер кеше керде, мин балачакта. Менә ди, халыкта дөрес әйтәләр ди. Сыерыңны сат та ди, шифер белән өеңне яп ди, түбәңне ди. Шул дип мин балачакта ишеткән идем. Инде Хрущев чорында бераз ирек бирделәр дә халыкка, алар төзелә башлады. Күбесе инде халык төзелмәде, чөнки анда аларның чамалы булмады. Ә хөкүмәт төзгән булды, ансы хак сүзләр. Чөнки безнең новостройка дип атаган, анда элек, мәсәлән, революция кадәр базарлар булса, өйләр булса, җир җимереп бетергәннәр, ә кибетләр элекке революция кадәр, хатта безнең клубта менә чутлап карагыз, революциянең ничәнче елы була? 75 елны декабрь аенда яңа елга кергәндә инде шунда ачып җибәрделәр яңа мәдәният йортын. Беренче мәдәният йорты бинасы. Ә тегеләр гел иске шул чиркәүнең агач череп беткән шунда бинасында элек урнашкан юл. Әйе, икенчедән мәктәп революция кадәр төзгән, кирпечтән салган шундый мәктәп, мәсәлән, хәзер дә әле бер бинасы исән калды әле. Ә безгә шул теге анда ни пич ягалар ие, шундый нинди була калай, калай шундый пич, мәсәлән, шуны ягалар ие. Утын беләнме? Әйе. А, күмер белән я күмер ягалар, әйе. Шунда бер сарай да бар иде, күмер тоталар шунда. А инде новостройка дип атыйлар, шунда күчерделәр аны. 70 елнымы, 71 елнымы ачылып китте шунда ике катлы ни бинада мәктәп. Ул да әле әйтәләр типовой, бу типовой булмады. Тар-тар үзенең коридорлары, әбрәкәй урамда тегендә теге бер мәктәп белән нинди аермасы бар? Бер генә аермасы бар, чөнки аның тегендә пич ягалары, монда теге отопление паровой дип үзәк кочегаркадан җылы киләдер. Шул гына булды хатта. Калганы нәрсә әйтәсе килә? Булмады. Инде хөкүмәт бераз бераз оялгандыр. А, ул вакытта ике смена буладыр уку. Монда монда ике мени, бер сменамы булдымы? 300 бала буладыр. Хәзер инде карасак, күз ташласак, авылыбызга анда хатта бер 70 бала калдымы әллә ни барысы. Бетеп бара. Инде монда урысча әйтмешли по неволе потаскуешь. Ул вакытны сагынырсың әле менә ул вакытта ничек авылда күңелле. Ул вакытта авыл үзәгенә барасың, әле ат, атлап, әйе, атлап, анда чабып киләсең ат белән, үзәк урамга барасың, анда әйтерсең бер шәһәргә. Килеп кергән кебек. Анда бала бакчасы, ул җимерелде. Анда мунча, ул җимерелде. Иске мунчаны прачечный дип ясыйбыз дип, ә моны яңа мунча төзгәннәр ие, аны җимерделәр. Яңа пекарня төзеп яталар, җимерделәр, искесен дә җимереп ташладылар. Хатта ашхана эшләми, кунакхана юк. Ике катлы бинада анда бер фатирлар буладыр, җимереп ташладылар. Анда кунакханасын да җимереп ташладылар. Шулай күп нәрсә җимерелеп бетте, җимерелеп бетте. Хатта мин район газетына бер канча кайтканда бераз аларга ярдәм итеп эшләгән идем. Бөтен алфавитны алдым да Адан Яга кадәр шул һәммәсен искә алып яздым, менә ничек җимерелеп бетте дип. Менә инде карагыз, үзегез чагыштырып карагыз, кайсы вакыт булды. Әйе, менә 6 мин сезгә әйткән бит, 23 февральдә, 8 мартта э, мәдәният йортында җыеп, аларны бүләклиләр иде. А башлап киттем нәрсә? Хезмәт бәйрәме дип. Менә шул минемчә ул хезмәт бәйрәме булды. Менә бер уйласаң, теге күмәк эш, коллективный труд, күмәк, күмәк хезмәт мәсәлән. Ул 6 февраль ел саен кәҗә тарырга тотыналар е. Мин хатта шул яратадыр им аны эшне. Ярышадыр им барып. Мин мәктәптә беренче урында торадым. Хатта бер вакытта сөйләгән мин урыс телендә әле. Әле мин химия буенча беренче мәсьәләсен, ягъни сораумы, шуңа җавап бирәм дигән идем, кул күтәрсәм дә, ул мине чакырмады тактага, ә икенчесенә чакырды, икенчесен мин белмәдем. Шуңа күрә ул мине ике куйды. Инде ике алгач, икеле. Мин инде шул теге нәрсә дип, линейка дип атыйлар. Шунда шимбә саен мөдир, мәктәп мөдире чакыртып алды да сорау бирде. Мин аңлатып бирдем, һәммәсе көлде инде шулай дигәч. Икенче атнада инде мине яңадан шуна чакырдылар. Мин чөнки кәҗә тарап беренче урында булгач, мине инде мактарга чакырды. Мин анда бармадым, баш тарттым. Ул сорады, нигә? Мин әйтәм, мин анда тордым инде. Һәммәсе тагы көлде. Хезмәтне яратадыр һәммәбез, чөнки җәй көне без теге ындыр табагында, ягъни зерноток шунда эшлидерик. Ул да күңелле. Кайсы вакытта менә хатта сагынып куясың, кайтасың авылга. Җәй көне анда, мәсәлән, төнлә дә мехтокның э, тавышы килеп торадыр, күңелле бераз. Мәсәлән, тагы э, мәдәният йортта, мәсәлән, кино. Хәзер мин Гагаузиягә барадырым ел саен. 9 елдан, 10 11 елдан башлап ел саен бер елны ике тапкыр бардым. Шунда бер авылына барган идек, алар инде күбесе халык Германия, Алманиягә барып шунда эшләп йөриләр. Акча ясап шунда. Ә авылда кеше әз калган, ә шунда карамастан бераз эш бар инде анда, минем анда урыс телендә бар видеолар. Шунда әйтәсе килә, мин караган идем, шимбә саен кино күрсәтәләр хатта. Мин әйтәм, шул да ичмасам юк бездә. Элек концертлар киләр, ансы да юк. Күрше Казахстаннан, мәсәлән, э, Куги дигән авыл анда э, Иләкнең теге ягында шул урнашкан Казахстанның күршедә генә авылдан киләләр концерт белән. Оренбурдан киләдер хатта татар театры. Анда урнашкан күптән инде ул 1906 елнымы оешкан театр, татар театры. Алар да килми башладылар. Әле Хаҗи әфәнде өйләнә дигән спектакль белән киләләр. Бер елны мәрхүм инде рухшат булсын, Илгам ага Шакиров та килеп чыккан. Җырлап анда менә инде татарлар бераз инде э, ничек инде сүрелеп беткән инде, үз теленә бик тартылмагач, алай түгел инде, э, нинди сәбәп, инде күбесенчә бездә шул теге э, колхоз беткәч, 61 елны шунда килгәннәр, күп керәшен безгә Кукмара районыннан, шуннан соң тагы э, анын алдына 56 елны, мәсәлән, килгәннәр тагы берничә. Шул керәшеннәр монда күп дип, шул керәшеннәр аркасында концертка да кеше күп килгән әле. Менә хәзер алар берәүләре китеп калды Татарстанга. Кем шунда авылда туып үскән, алар да китте кайсылары. Бер өлеше калды инде, чөнки аларга туган як булып калды ул. Бездә иркен, бездә инде э, халыкара татулык, ни дисәң дә, мәсәлән, алар ияләшкән инде, туган як дип саныйлар. Чөнки алар килгәч бераз аптырап киткәннәр инде. Монда татарлар бар икән дип. Шуңа күрә алар анда казах халкы, татар халкы тату яшәп, дуслыкта ашка йөреп бер-беренә садака дип әйтәләр. Шуңа күрә анда килеп урнашкач, бер ягынан теге Гагаузида булган чакта төрк кардәшләре утыра, анда чиркәү йортында теге гагаузлар алар православ халык, ә шунда да төрк халык. Шуңа күрә алар әйтә, безнең халкыбызда ди, шул ике канатыбыз ди. Бер канатыбыз динебез ди, ул ди менә шул э, православ халкы белән, халыклар белән безне берләштерә ди. Икенче канатыбыз ди, тел ди, чөнки төрки телебез ди менә, туган телебез ди. Шуның кебек ул керәшеннәр килеп чыкты да безнең авылга. Бер ягыннан алар канаты шундый, икенче канаты аңладыгыз инде шундый. Якын шулай. Ә инде хәзер менә уйлап торам. Ник мин әйтәм, безнең халыкка бераз шунда оештырып җибәрмәскә. Хатта булсын кунакхана. Кемдер җәй көнне бездә бит җәмәгать ул менә Э, безнең совхозның икенче бүлегендә ике авыл бар и алар безнең авыл мәсәлән 1880 елны ул әле Казахстан теге Уральск Уральск дип өлкә дип атаган губернияме Уральск өлкәсеме шунда урнашкан ул авылыбыз 1880 елны мәсәлән күршедә һәммәсе теге казачий дигән поезд дип атыйлар аны ә безнең авылыбызда мәсәлән аерым сәүдәгәрләр күп булган. Ә инде 1907 елны Столыпин реформасына, соң 1908 елны хатта Украинадан Полтава губерниясеннән килгәннәр анда украиннар, алар инде урыслашып бетте бераз. Ә безнең авылда элегрәк килгәч, бигрәк тә урыслашып беткән. Шуларның авыллары бар янда. Хәзер алар бетеп бара. Берсе Ивановка дигән аталган. Анда бер 30 әллә 50 йорт булдымы? Хәзер ди, анда ни барысы ике кеше калган ди. Менә былтыр мин барып кайткан идем, анда булмадым, а туган авылда әйттеләр. Ул инде бездән, мәсәлән, 37 чакрымнан көньякка. А якынрак бар шул 30 чакрымда Троицкий дигән алар инде күп янда, ну, бер 600 кеше торадыр. Хәзер ди 30 йорт калган ни барысы. Түбәләрен ни бетер, алып бетергәннәр кайсылар ди. 30 йорт калган да мәктәпне япканнар инде шунда, хатта бер нәрсә калмаган. Анда инде менә интернетка кергән бер вакытта карасам, гөрләп уздырганнар бераз җәй көнне шул ничә еллыгын, алар 100 еллыгын шундый тантаналы уздырганнар, бәйрәм итеп, шуннан соң инде менә счетлап карагыз, 8 елмы, бәлки шул, әйе, 18 елны 110 еллыгын на багышлап бәйрәм уздырганнар. Казаклар ат чабышы уздырган анда, оештырган. Украиннар инде алар урысча сөйләшәләр инде һәммәсе. Фамилияләре шундый кызык. Безнең авылда да бик кызык фамилияләре. Алар бүтән җирдә, бүтән авылларда очратмассың да аны, мәсәлән. Бездә Борисюк дигән, Крупный дигән мәрхүм инде. Һәммәсе шул теге аларны искә алсаң, һәркайсы кызык фамилияләр инде шундый төрле-төрле. Шул алар инде безнең авылыбыз теге нидә Бальзакта бар бит. Инде шагреневый кожа дигән нәрсә инде повесть менә искә дә килми татарча ничек әле кызганычка каршы. Повесть нәрсәме шагреневый кожа. Шуның кебек безнең авылда бетеп бара. Авылыбыз бетеп бара, эш тә юк, мәсәлән. Бүтән авылларда гөрләп теге җәй көне ни үстерәләр, карбыз үстерәләр, кавын үстерәләр. Безнең якта бик яхшы үсә, чөнки бер вакытта әле э, что где когдага сорау җибәргән берсе, иң яхшы карбызлар кайда дип, шунда берәүләр җавап биргән. Астраханьда һәм менә Төстүбә, ягъни Соль-Илецк дип. Анда төрле авылларда карбыз үстерәләр, кавын үстерәләр, э, далалар тулы, ә безгә бездә үстермиләр. Чөнки ул мин кореецлардан сораган идем, нинди ни сәбәпле, алар әйтеп бирде инде. Ул ди, мин әйтәм, хакмы шул менә күпер аркасында, чөнки сезгә кирәк шундый ни күпер кирәк сезгә 30 мы әллә әйе 30 тонна күтәрә торган. Әйе ди, ул хак сүз ди. А 40 тонн, 40 тонн ди. Э, шуңа күрә аны ике тапкыр инде э, нидән рефрижа э, фурадан алып килеп, имеш фурадан күпердән узгач яңадан менә шулай 10 тоннадан гына апарып, шунда фурны тутырып, мәшәкате күп аның. Шуңа күрә алар без э, бармыйбыз дип, мине белән ризалашты. Ие, мин шул сораган идем, әйе ди, шул ди сәбәбе ди. Эштә юк. Анда кайт, мәсәлән, әйтәм бит, элек мин атка утырып чапсам, анда әйтерсең шәһәргә килеп төштем. Хәзер бер нәрсә калмады. Инде э, гаделлеккә инде гаделлекнең бурычын бир үтик дигән нәрсәме, отдадим должность справедливость дип урысча әйтәләр бит. Анда инде мәктәптә инде бер бүлмә, шунда бала бакчасын ясаганнар инде. Ә ул инде ничек карасаң да элеккечә түгел инде. Элек анда күп шундый аерым бинада урнашкан булган. Ә менә, мәсәлән, ул Леневка дигән авыл, анда 60% татар, инде һәр авылда бетеп бара бераз. Шунда, мәсәлән, бала бакчасын яңартып, соңнан яңадан эш итеп, аны халык куллана. Ә безнең авылда бернәрсә дә калмый инде, кызганычка каршы. Гарьләнергә була. Ә вакытында мин аны шул теге кәҗә мамыгын тараганда кайтадыр идем, шатланып эшкә, эшне яратадыр идем. Менә шул мәйдан авылдан бер якка китәсем килми, китәсем килми дип. Ә ул э, тормыш үзгәрә бит, җәмәгать. Эш булмаса, ни булмаса, нишләп торасың анда авылда? Хәтта вакытында мине менә син шулай дип әйтәсең, ә ник үзең авылга кайтып тормыйсың диләр. Мин әйтәм, э, мин анда ни совхоз эшләп торган чакта әллә Стен газет чыгарыйм анда мөхәррир итеп. Мин университет бит тамамлап, шунда әллә стен газет белән шөгыльләнмим әллә, әйтәм, җәмәгать. Вот, сезгә матурлыкны күрсәттек менә. Хезмәт һәр чакта да ул матур. Менә алар чистартып торалар. Авылда мин аны кызыксынган идем. Әйттеләр, Әйе, ди. Мин әйтәм, безнең татар ягы бар бит авылның, мәсәлән. Татар ягы, мәсәлән, авылның. Анда бар ди, бераз чистарталар ди. Ә элек авылда мин кайтам, кап-караңгы ул якта йөрсәм, кич белән э, элек лампочкалар урамнарны яктыртып торалар. О, карагыз, менә монда хатта. О, галәмәт монда. Менә шушылай юк анда ул якларда, мәсәлән. Безнең авылда. Менә шәһәрдә бар. Шуңа күрә халык шәһәргә кача. Вакытында әти мәрхүм инде кайт тавышы балам байлыкка хуҗа булып тор дип миңа мөрәҗәгать иткән. Ә әни бит алар йөрәге сизә. Әни мәрхүм әйтә, балам кит ушы авылдан. А, ул ан алдан әйтте ничә ел элек. Син шәһәр, а, авыл кешесе түгел, балам. Кит шәһәргә ди, монда авылда авыл кешесе син түгел ди. Чөнки анда мал кыра кирәк. Ә инде ул э, булды бит ни совхоз, анда хатта буладыр ничек инде ана әти мәрхүм әйтәдер шофердан ди бик бигрәк яхшы эш юк ди. Булды вакытында, чөнки шофер ул әнә китеп бара далада э, бер комбайн яныннан узып бара, бераз бер шиша бирсә, ул аңа комбайннан тутырып җибәрә бодайны яшерен. Мәсәлән, шуннан соң печән каядыр нихәтле салып китә ул йортына кертеп шунда бушата. Э, тагы нәрсә утынмы бер бүрәнәне күрә, шуны алып кайта, шулай гел нитеп торадыр. Ә соңыннан инде бетте ул теге фермер дигән булган, фермерлар да уңмады. Комбайнларны да юк иттеләр. Шундый әле кайсы вакытта аптырап торасың. Ничә ел шул теге бай ил дип саналган, ә ул ничә ел арасында юкка чыкты бөтен нәрсә. Авылга кайт. Бер нәрсә юк. Хатта анда үзәк теге төзәтү, ягъни центральный мастерскийда эшлидер, анда да буладыр. Эш пошса, тегендә барып чыгасың, монда барып чыгасың, бер мәкалә язадыр гәзиткә, күңел ачадыр. Хәзер дә мин әйтәм, әгәр дә элеккечә булса, хатта буладыр бер нәрсә язырга, радиодан бер нәрсә, радио оештырып, бер нәрсә әйтергә. Юк. Ә халык та менә хәзер инде бераз азып беткән шунардан. Алар бик сирәк очрашалар. Анда-санда менә, мәсәлән, я берсе ашка чакыра берничә кешене, я мәчеткә бераз җыелалар да. Ә, инде я теге Җиңү көненә багышлап бер концерт оештыралар, я Яңа елга бер килеп чыгалар. Хатта анда да ди теге халык бик йөрис килмидер. Ул инде аңлар, аңлашыла инде, чөнки алар элек булган хлеб и зрелищ дип. Менә боларның, мәсәлән, иписе булмаса, инде урысча әйтмешли, образно говоря. Алар ник менә зрелище, зрелище дип шул гына кызыксынып чапмыйлар инде. Ә, шул кызганып куясың, мин әйтәм, ни җитмәгән? Нәрсә дип, татарча ул белмим ничек воля, тик нәрсә дип атарга инде, ният, ният инде цельме, а бу воля ничек атарга инде шундый. Авылда, мәсәлән, кибетләр ачып җибәрделәр бит бераз, а шунда да теге кемдер инде элек оялалар ие, каймак сатырга, бүтән нәрсә, җитештергән нәрсә сатырга. Хәзер юк, хәзер, мәсәлән, иркен сатып торалар. Хәзер иренеп алар күбесе кибеттән алалар сөтен дә, хатта ниен дә, кефирын да алалар шунда, маен да, бөтен нәрсәләрен алып торалар кибеттән һәммәсен, хатта ипине дә. Элек без әни мәрхүм 8 кешее, 10 бала үстек, а 8 кеше буладыр һәр чакта. Чөнки кече энемнән башлап өлкән абыема карасаң, анда 24 ярым ел арасы. Шул һәр чакта 8 кеше гаиләдә, ә шуңа карамастан әни мәрхүм аладыр да үзе пешерәдер. 5 зур күмәч дип атыйбыз без анда ул якта. Чөнки ипине кемдер әйтә кара диләр, нәрсәме? Шул пешерәдер шуларны. Хәзер инде хуҗабикәләргә инде сыер, алар теге гулевой дип атыйлар теге ниләрне, көтүне. Шунда җибәрәләр дә, җәй буена шунда аларныкы. Сыер саумыйлар күбесенчә. Мәсәлән, бәрәңге үстермиләр, үсми дип әйтәләр. Без бәрәңге белән этләндек вакытында. Бер елны 33 капчык җыйган идек. Шуннан соң инде печән чаптырадыр әти мәрхүм. Печән дә чапмыйлар, мәсәлән. Бераз инде сатып алалармыни, шул. Тагы нәрсә инде? Гел шундый менә, бер нәрсә юк, җәмәгать. Чөнки ул район үзәгенә барып кеше сатыр, ә беләсез, кибет тулы сөт, кеше алданып, әле теге мин Казахстанда булган чакта миңа туганнар әйткән, сокланып, менә, мәсәлән, ушы сөт озак саклана, аны яхшы ди, ә тегеләре әчеп китә. Мин әйтәм, юльне сөт 2-3 көннән әчеп китергә тиеш ул. Ә сез аны ялган, сез ни ялгыш, мин әйтәм, сез дә ул бер нәрсәне аңламыйсыз ул. Чөнки күп сакланган сөт ул сөт түгел. Үтеп китсен дә. Вот, шуны әйтәсе килә. Хәзер инде анда авылда кайтып, элек, мәсәлән, уйлыйдырың, Аллага шөкер, вакытында шәһәргә сыздым дип. Ә хәзер барыбер авыл старта, әле вакытында әйткән идем, теге печәнгә барган идек без, әти мәрхүм ахыргы ел яшәде шунда. Берничә ай калган, чирләгән яман шунда. Бер барып кайттык, ерак, бездә, сез менә аңламасыз инде, бездә дистәләр чакрым, мәсәлән, трактор ул, юллары яман. Шунда печәнгә барып кайттык та, икенче барасым килми, бигрәк юл яман булгач. Ул шунда бик үтенде, барып кайт инде зинһар дип. Шуннан соң мин әйтәм, сез булмасагыз, мин бу авылга кайтмыйм башка. Покровка дип атаган шул теге авылыбыз. Әти мәрхүм әйткән, юк, сагынырсың әле яман Покровканы ди. Шуңа күрә кайтасың ничектер менә. Әти мәрхүм безнең ул эче пошса, 10 бала үстереп, янында берсе дә калмаган. Авылның икенче читендә инде ераграк, 2 чакрымга якын. Шунда, мәсәлән, анда өч малае өйләнешеп тора, ә бу авылның бу читендә шул анда инде эче пошкач, арбага җигеп атны урап йөри икән далаларны. Ул элек колхоз чорында шунда гел эшләп йөргән, авыр мизгелләр кичергән инде. Ә шуны бәлки искә төшереп, мин әйтәм, ничек ул эче пошмый шунда йөрергә? Ә инде менә авылга кайтасың, хәтта мин җәяү яратам йөрергә. Казахстан чиге бер ягына барасың, Хобда, Хабда дигән, анда Иләк белән Хабда ике елга кушыла. Берсе хәтта чишмәләр бәреп тора. Шундый чиста, саф суы. Иләк, мәсәлән, Актүбә шәһәрендә анда инде теге удобрение әллә нәрсәләр белән пычратып бетерәләр инде ни. Һәм хәтта мин аларда Актүбәдә булган идем, гәзитләрне укыган идем. Гел шунда тегени балык чирли, кешеләр суны эчсә дә чирлидер. Анда шундый бик хата инде, хата астында шул кем суны эчә аны. Шуңа күрә безнең теге Хабда дигән шуннан да суны алалар, мәсәлән. Шул судан алып кулланалар суны. Шундый нинди елгалар бар безнең. Безнең районда безнең авылдан башка бер авыл да юк. Алар ике елга булган. Сирәк-сирәк берсендә бер авылда, мәсәлән, күршесендә бар шул Иләк дигән елга. Ә безнең Казахстаннан чыга да ул теге безнең авыл янына үтеп китә. Казахстан чыга да безнең авылдан үтеп китә шундый елга яныбыздан саф сулы шундый чиста су инде дип әйтәләр инде. Шул. Ә шунда карамастан, юк, анда җәй көне балык тотарга киләләр инде. Ни, анда бит менә ул теге капитализмның инде рухы кереп китсә, анда инде кемпинглар ясап, мәсәлән, аннан халык килеп, юк, анда инде теге чик булгач, дәүләт чиге булгач, булганга күрә, анда, мәсәлән, халык сирәк йөри. Аларга кәгазь кирәк, рөхсәт кирәк, рөхсәт кәгазе, нәрсә дип, Оренбурдан хатта киләләр инде шул рөхсәт кәгазе алып, шунда балык тотырга. Ә болай мин әйтәм, шунда бит була. Кыш көне дә балык тотырга килсәләр дә анда, мәсәлән, кунакхана ясап, оештырып, бераз юк, шәһәрнең үзәген, әй, шәһәр дим, авылның үзәгендә хатта элек ул теге кеше гел хыялланып йөридер, авылның үзәк урамнарында торсам иде дип. Хәзер инде ул ул вакытта инде бер кешеләр бер фикердә булды. Шул авылның үзәк урамнарында урнашса, шатланып йөридер, чөнки бөтен нәрсә анда якында. Контормы, мәсәлән, почтамы, мунчамы, мәктәпме, бала бакчасымы, пекарнямы, бөтен нәрсә. Ә хәзер инде анда кызыгы китте, чөнки бетеп бара бөтен нәрсәләр анда. Һәммәсе бетеп бара. Бер нәрсә калмады. Шуңа күрә инде эш тә булмагач, инде халык таралгач, пенсионерлар да бетеп бара. Шуңа күрә үзәк урамда инде газ, табигый газ, ягъни природный газ анда, аны шул инде газ булса да, шуны карамастан өйдә анда, мәсәлән, елытта газ белән кайнар су бар, бәдрәф, җылы бәдрәф, мәсәлән. Бер нәрсә кызыксындырмый бер халыкны, чөнки эш булмагач, халык китә дә таралып китеп бара. Ул инде гомумән инде ил күләмендә күз ташласагыз, анда интернетта күп анда. Хәтта нинди шәһәрләрне ташлаганнар, авыллар ташлаганнар. Анда инде мин кызыксынып караган идем. Менә авылны белеп була, чиркәүенә карасы. Анда таштан салган борын заманда, шуннан соң бераз яңартып куйганнармы шул теге 80 ел ахырларында. Ә хәзер шул ташланган бөтен нәрсә. Күрдегезме ничек? Хәтта аны карыйсың, йортлары нинди ташланган. Әле яхшы карасаң, күренешләре яхшы аларның, мәсәлән, теге игътибар иткәндә, алар әле һаман сакланып тора. Кемдер килеп китә ди, җәй көне шунда тора ди. Кемдер кайсы авылларда хәтта бер кеше яши ди. Менә. Ә бездә юллар яман. Әле вакытында СССР чорында гәзиттә берсе акыллы сүз әйткән иде. Яшьләр ди, алар авылдан шәһәргә яман юлдан китәләр ди. Ә шәһәрдән авылга яхшы юлдан кайталар ди. Шунысы хак сүз, чөнки юл булмаса, берәү дә эшкә килми, эш тә юк инде хәзер инде. Элек менә мин киноны караган чакта искә төшерәм, СССР чорында күрдегезме, мәсәлән, Год теленка дигән анда тагы нинди төрле-төрле кинолар бар. Үзенә калса комедия дип ясыйлар инде шул комедия. Авылларны күрсәтәләр, тормышны. Алар буа буенда, ягъни пруд, матур шунда, күңелле. Кич белән клубта яшьләр күп, музыка уйный, бииләр, күңелле. Ул бәлки шул теге социаль заказ дип атыйлар инде. Хөкүмәтне булгандыр. Халык авылдан китмәсен дип. Анда хатта шәһәрнең тормышын күңелсезрәк күрсәткән булалар. Авылның тормышы күңелле, берсен-берсе хөрмәт итә, авылда яшиләр. Шулай дип гел күрсәтәләр. Анда бит тыя алмадылар. Сталин чорында, мәсәлән, кемдер шул вакытны мактый, ә ул вакытта паспортлар да булмаган. Әле мин әле мәктәптә укыган чакта күзгә ташланды миңа бер кәгазь берәүгә биргәннәр. Местность не паспортизирована дип. Хәзер шул искә төшә дә. Юк, булмаган ул җәмәгать. Ул вакытта, мәсәлән, юньле паспорт та бирмәгәннәр. Алар соңыннан инде менә Хрущевны инде бетә башлаганда, Брежнев чорында бераз шул паспортлар дип яңа нитә башлаганнар. Паспортлар бирә башлаган. Паспортлар бирә башлагач, алар шәһәргә күбесе китә башлаган. Анда шәһәрдә эшләп, шунда фатир алып, күбесе шәһәргә күчеп, шулай урнашып яши башлаганнар. Ә хөкүмәт бит тыя алмый аны. Шуңа күрә алар киноларда тырышканнар авылны мактап күрсәтергә. Менә авылда нинди күңелле, ничек имеш дип, хатта теге идиллия дип. Ә шәһәрдә андый шартлар юк дип. Шуна карамастан халык нәрсә? Инде шартлар булмагач инде анда авылда инде теге фирка, ягъни партия һәм хөкүмәт, ягъни правительство, алар инде төрле кара карарлар чыгарганнар. Авылда да шәһәр теге әйткәннәр бит, стирать грань между городом и деревней. Шуңа күрә алар тырышканнар инде ничектер авылда теге КБО, комбинат бытового обслуживания ачканнар, ачкан булып, шунда кеше чәчен алсын дип, хатта төрле-төрле нәрсәләр уйлап чыгарганнар инде авылда. Хатта ул, мәсәлән, шәһәрдә кинога бара кеше, анда оныттым инде менә мин ул кинотеатр Космос, без университетта укыган чакта ике сериягә барадыр идек, 50 тиен, ә ике серия 1 сум ие. Ә кич белән 1 сум 50 тиен име? Ә, ие, бәлки шул 50 тиен булгандыр. Ә балалар өчен 10 тиен, мәсәлән, шәһәрдә. Ә авылда балалар өчен 5 тиен, ә өлкән кешеләргә, мәсәлән, кино 20 тиен, мәсәлән. Ә инде өлгермәгән инде авыллар, шунда да карамастан. Мәсәлән, шәһәрдә ул теге туңдырма, ягъни мороженое, авылда аны тик бездә менә авылда кыш көнне иң суык көннәрдә, көннәре бик каты салкын чакта елына бер генә район үзәгеннән мороженое китереп саталар. Ул инде бөтен авыл чабадыр шул мороженое, мороженое дип. Район үзәгендә, мәсәлән, лимонад чыгадыр. Шуны карамастан, җәй көне тик Сабантуйга китерәләр. Шул Сабантуйда сабыйлар, балалар, алар шул лимонад алып, гел лимонад эчеп йөриләр, шатланып шул лимонад дип. Ә инде кибетенә барсаң, ул вакытта нәрсә бар инде? Ул вакытта менә кемдер кызыксынадыр әле. Нәрсә булган дип. Ул каракум дигән бер конфет буладыр. Әллә 7, әллә 8 сум ул шул кыйбат дип саныйлар, мәсәлән. Анда аракы өзелмей торадыр ул. Аракы тик гел аракы, аракы, аракы. Шул теге хатта безнең авылның татар читендә, мәсәлән, э, элек байлардан калган кибет, шунда хатта савыт-саба, посуда, ягъни аракы шишаларын китерәләр ие. Э, йомга көнне, шимбә көнне шуны тапшыралар ие. Инде без балачакта бер шиша тапсак, тапшырсак, 12 тиен бирәләр безгә, анда кино 5 тиен. Ә шунда барып чыгасың, игътибар итәдер анда новостройка дигән, шунасын урта бер чите авылның Средний край дип атаган, безнең татар ягына, татарский край дип атаган шунда китерәләр и капчык-капчык теге люлькалар бар мотоцикл, шуны тутырып капчык-капчык китереп тапшыралар и шишаларны. Менә шул ничек. Әле безне хатта мин район үзәгендә теге редакция типография йөргәндә миңа әйткәннәр и ул сезне совхоз ди. Нәрсә дип? Шундый эчүче авыл сезне шулай дип атыйлар и. Шулай. Аны да яри әле бераз теге безнең авылда татар читендә казак, татар яшәп анда э, ничек инде кайсылары намаз укыйлар ие мәчетне, таш мәчетне 30 елны япканнар да, ә, шунда мулланы теге гаит намазын халык теләчәгенә каршы намаз укыган, гаит намазын шуңа күрә аны утыртканнар да берничә көнгә шуңа ул каш, җибәргәч качкан, шулай беткән ул анда. Ә шуңа карамастан бабайлар, әбиләр тырышалар и кайсылар намаз укып, ураза тотып, инде таравих укытып, мәсәлән, тагы нәрсә авыз ачтырып шулай гаит намазын укытып, шунда бераз көрәш алып бардылар инде үзләренә калса. Ә хөкүмәт ул теге әйткәннәр бит, э, мәсәлән, ул аракы икенче нефть дип атаганнар. Чөнки нефть э, теге бәясе үскән чакта 60 елларда, 70 елларда СССР инде бераз яши башлаган, юньләп акчалары булган хөкүмәтне, ә соңыннан инде нефть хакы төшә башлагач, ул теге 79 елны бигрәк тә Афганистанга кергәч, СССР гаскәрләре бу мусулман иленә керде дип Америка сөйләшкәнме диләрме, э, шул гарәп илләре белән алар демпинг ясаганнар. Тотканнар да нефтьне күбрәк нитеп сатып, хакын төшереп, шулай СССР акчасыз нитә э, акчасыз калгач, алар социаль э, ниләр бар бит, бурычлар, мәсәлән, халык алдыннан. Шуңа күрә акча кирәк. Ә каян алырга? Казна, казина, хазина, казна буш бит, шуңа күрә алганнар да инде ни аракы сатканнар шул вакытта. Бер ягыннан инде үзенә калса пропаганда алып барганнар имеш. Аракының зыяны дип киноларда хатта әйткәннәр, ә икенче ягыннан ул пьяный деньги дип исерек акча инде. Шуны тырышканнар нитергә. Шуңа күрә, ә безнең авылда көрәш барды. Менә заряд аккумуляторы 15% дип мине әле әйтеп тора әле миңа. Тамамларга кирәк. Мин былай да инде хатта Кем тыңлый инде, шул инде сабырлы кеше дип саныйм инде. Э, менә җәмәгать нәрсәдән сөйләп киттем. Ул бик тирән, катлаулы тема. Мин аны шуңа күрә теге тулысынча ачыктан ачык сөйли алмадым сезгә. Инде аны кыска гына әйтеп тә булмый. Шуңа күрә мин инде менә Кулдан килсә тагы халык кызыксынса, ул инде кемдер әйтер, миңа хатта берсе язган, син ди шул теге сузып-сузып бик сөйлисең, нәрсә дип. Җәмәгать, мин бит көчләп бер кешене дә кушмыйм. Ул менә туган телеңне тыңлыйсың килсә, эчең пошса, менә күрдегезме, мин менә шулай бераз Әйләнеп йөрим шул кебек, чыктыгыз да, эч пошканда тыңлап, туган телдә бер нәрсә, шундый мәгълүмат белән танышып барасыз, рәхәтләнеп, иркенләп. Ә, ул инде кыска Мин аны хатта әйтәсе килә, мин үзем үземнән беләм. Шундый тиз-тиз тик аңлат аңласыннар дип тиз-тиз әйтсәң, кеше аңлап та җитми. Чөнки әле Тютчевның да сүзләре бар, шагыйрьнең шундый шигъри сүзләре. Нам не дано предугадать, как слово наше отзовется, ди. Шуңа күрә мин әйтәсе килә ул, мин әйтеп салдым, ә кеше үзенчә аңлап куйды аны. Ә мин аны кайсы кабатлап, ашыкмыйча, дәлилләп, иркенләп аңлатырга тырышам, шунда күбрәк кеше халык аңлар мин нинди нинди фикерем шул фикеремне дип уйлап торам. Ә ул әгәр дә ашыгыч рәвештә син аны тиз-тиз тиз әйттең дә, минемчә файдасы юктыр. Мин үзем әнә яратам кайсы вакытта кич белән йокы килмәсә, ачам да шуны, берәүне тыңлап ятам, шулай йоклап китәм. Ул шуннан соң үзе сүнә беткәч. Иртә белән мин сен бик иртә уянсам, хатта шуны ачып куям да, тыңлап, йоклап китеп кайтам кайсы вакытта. Шул бик йоклата. Әле университетта укыган чакта мин лекциядә кайсы вакытта шул теге караучы булып йөрдем мин. Төзелештә, стройкада ягъни. Шуңа күрә мин аны йокы туймыйдыр кайсы вакытта. Мин аны теге лекциядә утырып, укытучы безнең лекция алып барган чакта шул тыңлап-тыңлап, кулымны белән бит колаклы күзләрне явып, теге ул мине күзләрем йомган күрмәсен дип йоклап китә идем. Шулай әйтәсе килә. Алай да тыңларга була, мәсәлән. Алай да файдасы бар. Шуны менә урамга чыгам хатта. Артыннан тагы бер кеше килә. Шуны тамамлыйсым килә, җәмәгать. Менә табигать бүген һава торышы бик яхшы. Бик яхшы һава торышы. Шуңа күрә мин өйгә керәсе дә килми. Шул менә сезне шул фикерләр белән таныштырыйм дигәнем. Безнең авылның нинди хәлдә. Бәлки кызыксынсагыз, мин киләчәктә тагы Алла бирсә киң күләмдә сөйләрмен шуны. Менә безнең татар халкы ни хәлдә яши анда, нинди инде шартларда, нинди өметләре киләчәккә бәйләнеш, нинди өметләр белән бәйләнештә тормышлары, һәммәсе шул казах халкы белән ничек яши идек элек, хәзер ничек яшиләр, һәммәсен бәлки сөйләрмен, сезгә кызык булса. Инде тормыш хакында шуны сөйләрмен. Шуңа күрә әйтәсе килә, шушы белән тамамлыйм. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, исән-сау торыгыз.